Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хозур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен башлый. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең студиябызда ике кунак, шуңа күрә бүген үзенчәлекле тапшыру булыр дип уйлыйбыз. Бүген бездә кунакта Балмай продакшн ширкәте җитәкчеләре, актерлар, сценаристлар, режиссерлар, алып баручылар Рафил Галимуллин һәм Марсель Мәхмүтов. Ассаламу алейкум, хөрмәтле дуслар. Ва алейкум ассалам. Менә ике алып баручы, элек ике актер булган шушындый иҗат кешесе ничек итеп видео дөньясына, кино төшерү дөньясына ничек итеп кирип китте һәм Киномәүлид проекты башлангычында туру идеясы кайсыгызның башына килеп иреште ул? Безнең ул сферага кирип китү 2016 елда булды. Безнең башта бәйрәм агентлыгы буларак эшлидек без, аннан соң әзрәк кенә үзгәртергә булдык. Киңәйеп киттек. Без яңа команда җыйдык, анда уже операторлар бар иде безнең. Профессиональ операторлар дип үстәргә кирәк. Оператор, светорежиссер, шулай ук күп кенә оборудование эшли белә торган белгечләр. Аннан соң уже безнең продакшн дип аталды. Башта клиплардан башлангандыр инде гадәттәгечә, юкмы? Әллә сразу фильмнар төшерә башладыгызмы? Коврик рекламасын әйтим. Әйтергәдер дип уйлыйм. Без ачык коврик рекламасыннан башладык. Вайннардан башладык. Менә кеше обычно ничек башлый? Вайннар, рекламалардан, социаль кичкенә роликлардан башладык. Аннары әкрен генә короткометражкаларга күчтек. Клиплар. Гомумән бу өлкәдә эшләү безгә бик кызыклы. Чөнки белгәнебезчә Татарстанда бу өлкә әлегә сукаламаган. Шуңа күрә без Бу өлкә татар кинематографиясы диюгезме? Ул бездә хәзер менә ул өлкәне аңлый гына башладылар. Ни өчен? Чөнки кеше хәзер һәрбер кешенең телефоны бар, һәрбер кеше төрле безнең социаль челләрдә утыра. Ул телефонны ала да 15 секундлык видео төшерә башлый, и ул аны аңлый, байтырып төшерә дә, и карыйда тавышы икенче төрле шаккаты, нишлек минем тавышым чыгып шулай. Анысы ул аңлый дөрес тотмый икән. Һәм ул аны 15 тапкыр төшерә дә, и безнең шушы операторларның эшен аңлый башлый. Оказывается, авыр икән. Киномәүлидкә килгәндә, бу соравыгызга да җавап бирәсе килә. Бу проектның идеясы Нияз хәзрәт һәм Ләйлә Салахетдиновадан килә. Иман нуры мәчете белән бергәлектә Нияз хәзрәтнең шундый бер идеясы барлыкка килде. Ләйлә Салахетдинова матур итеп сценарий язды да, без инде әлбәттә бу эшкә тотындык. Чөнки беренчедән әйтеп китәргә кирәк, Нияз хәзрәт ул минем классташ, без аның белән бергә бер мәктәптә укыдык. Ләйлә Салахетдинова дигән туташ белән без бергә Казан театр училищесында укытабыз. Димәк, сез әле укытучыда, актерлык осталыгы укытасыз, шулаймы? Әйе. Шулай да кем ничек итеп башланып китте бу? Менә Мәүлид бәйрәме турындагы мен сез эфирга кадәр сөйләштек без сезнең белән. Аның менә шундый варианты булган, мондый варианты, ләкин Киномәүлид дигән кино белән бәйле фестивале әле булмаган. Димәк, сез Россия Федерациясе күләмендә әлеге Киномәүлид дигән проектның башлангычында торучылар. Бу бит бүгенге көндә бәлки без әле аңлап та бетермибездер аның никадәр масштаблы икәнен. Ләкин еллар үткәч сез бер тарихи шәхесләргә әйләнәчәксез бит, Алла. Иншаллах. Сез үзегез аңлыйсызмы моның зур эш икәнен? Я худа. Хәзер генә аңлый башладым. Аңлый башладыңызмы? Менә Нияз хәзрәт быел да әле ниндидер бик кызыклы проект әзерлибез дип кызыктырып куйды безне. Димәк, бу эш дәвамлы. Әлбәттә дәвамлы. Ни өчен? Чөнки без аның резонансын күрдек. Күп кенә позитив комментарийлар, күп кенә ничек дип әйтим, бик күп кешегә ошады. Бу әйберне дәвам итегез, бу теманы дәвам итегез диючеләр бихисап күп булды. Шуңа күрә безгә үзебезгә дә беренчедән кызыклы бу тема өстендә эшләү. Чөнки безнең социаль проектлар дип әйтик, гел беренче планда. Ни өчен? Чөнки Коммерческий проект буларак тормады безнең алда. Күбрәк социаль проект. Да. Позитив резонанс. Бу теге ничек дип әйтик, кешегә яхшылык эшләү, берәр дәгъват кебек булсын иде. Шулай дип эшләдегез, чын күңелдән. Чөнки ул безнең өчен үзендә ул әлбәттә аны оештырып чыгу, башында планлаштыру, аны ничегрәк күрсәтәбез без, аны нинди залга җыябыз, бөтен кешегә уңайлы булсын өчен. Кешеләр бит әле аны ул ике безнең кыска метрны карар өчен барыбер килеп 10 минут мысын карады, анасын 15 минут карады да кайтып китте түгел бит. Барып җыгач сәгать ярым вакытка җыярга кирәк. Ал сәгать ярым ничек тутырга кирәк.
Ничек итеп тутырдыгыз инде сиз һәм кайда булды бу киномавлид? Бу киномавлид бәйрәмнең сценаристы әйтеп киткәнемчә кабатланам Ләйлә Салахетдинова. Без бу короткометражкаларны сәхнәдә барган төрле чыгышларга бәйләп бардык. Чыгышларыбыз арасында булды Зарина Хасаншина, Илгиз Шәхрәзиев, мөнәҗәтләр белән төрле кавер группалар белән, кавер группа иде, кстати. Ями Мюзиктан. Шулар белән бәйләп матур итеп без 1 сәгать ярымлык мероприятиегә тутырдык. Залда бары тик яулыклы ханымнар, туташлар, дини кешеләр генә идеме, әллә инде бу бөтен кешегә дә кызык? Юк, әлбәттә. Кешегә дә кызык. Юк, әлбәттә, без менә шуның өстендә эшлибез дә, бу дингә өндәү дә булсын иде. Чөнки Ләкин фильмнарны караганнан соң бу турыдан-туры бәрми менә дингә генә. Ничектер сез менә шундый кызыклы итеп төшергәнсез аны һәм идеясы сценарийдан бик уңышлы язылган миңа калса, ничектер читтән бик сизелмичә генә яхшылыкка, сабырлыкка, дингә өнди торган фильмнар. Туры бәрми, чөнки халыкка гомумән туры бәреп дингә кил дисәң, ул эшләми андый. Ну бит белгәнебезчә, исламда мәҗбүрилек юк. В религии нет принуждения дип әйтәләр. Шуңа күрә без әлбәттә кешегә теге рәхәт булсын өчен беренче очракта карап, бу бит әле тормышта яхшылык эшләү дә син шулай. Мне всегда было важно, чтобы мечеть была местом, где можно было бы найти ответы на вопросы. Мечеть ведь это больше, чем минареты, больше, чем фундаменты, стены. Сюда люди приходят со своими надеждами, чаяниями, со своими вопросами. Ибо рождению пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, его назвали с рождением Мухаммада. И это его имя сохранилось даже в сегодняшней Торе. Пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, изучив религии мира. Я благодарен организации группе Бармайн за то, что они с нами начали сотрудничать. Очень много проектов мы с ними делаем. Очень молодая группа, креативная. Спасибо, Башбар, Рахмат Йосиф. Очень скромные ребята. Я благодарен своим близким, Рахмат Йосиф, за то, что вы все пришли. Салам алейкум. Мама, пытайся справедливо, хорошо? Папа сказал, что мне нужен сын музыкант. Ответы на вопросы. Мечеть ведь это больше, чем минареты, больше, чем фундаменты. Смысл этого места. Мне всегда было важно, чтобы мечеть была местом, где можно было бы найти ответы на вопросы. Salavatlar eytəbiz Peyğəmbər hürmətinə Ey Muhammed Mustafa Aleyhi və əssalam İzgi Mevlid ayında 12-ci gişində Tuğdu nurlu Peyğəmbər Söyündürüb barsında Tuğaçda ol Peyğəmbər Başın səcdəgə idi La ilahe illallah deyib Понимаете, дело в том, что в детстве, когда меньше было слов, больше не находились с ними, я четко решение.
әлеге менә 2 фильм төшерелде дисез. Әлеге фильмнар шушы кино мәүлид проекты кысаларында гына күрсәтелдеме? Әллә сез тагын башка фестивальләрдә дә катнаштыгызмы, катнашырга уйлыйсызмы? Менә безнең Казаныбызда гына да Казан мөселман кинофестивале эшләп килә инде ничә еллар буе уңышлы гына. Географиясе арта, бәлки сез дә катнашырсыз. Көтеләме андай бер? Бәлкем, ну, Быел катнашасызмы? Турыдан сорыйм алайса. Була алмый. Быел? Юк, әйе? Катнашасызмы? Бик авыр сорау булды бугай Бу сездә өчен. авыр сорау булмады. Беләсезме, без ничек дип әйтик, Әллә бу серме? сер. Да. Сер булып калсын әле. Катнашмау. Чөнки без бу фильмны төшергәндә берәр нинди фестивальдә катнашырга дигән максат куелмады бу фильмны төшергәндә. Әгәр дә катнашсак, Аллага шөкер, катнашмыйбыз икән, без бер дә бер шумыйбыз. Аның идея авторы Нияз хәзрәт булгач, аның спонсорлары да бардыр бит инде. Әллә бу менә сезнең акчага төшерелдеме, хәллә Юк, бу акчагызга? бар моның спонсорлары. Монда безнең Советский район ярдәмчелеге бик зур. Бу проектны төшергәндә, бу кино мәүлидне без төшергәндә, шуның әйткәндә күп кешенең ярдәм кулы сузылды. Шулай ук безнең Думырты Советский районның мөхтәсибе Нияз хәзрәтнең дуслары, танышларыбыз, менә кемгә кызыклы бу проект, бөтенесе дә безгә бик кат ярдәм иттеләр. Аллага шөкер, даими ярдәмчеләребез бихисап күп, алар безгә һәр вакыт ярдәм итеп торалар. Ни өчен? Чөнки яхшылык эшләү савап. Әйе, бик дөрес. Коммерция ягыннан файда алу максаты тормады дисез инде. Шулай да Татарстанда фильмнар төшерү әрәм иткән акчаны гына булса да кире кайтарып буламы Татарстанда? Әллә юкмы? Нольга гына булса да чыгып буламы? Керем турында сүз алып барып буламы? Буладыр. Ләкин аның алдыннан башында бу теге маркетинговый план безнең Татарстан өчен аерым язылырга тиеш. Без урыс кысаларында язылган инде реклама, раскрутка буенча безнең татар мөхитендә кулланылмый татар киносында. Шуңа күрә әзрәк кенә үзенчәлек иттереп, моны ничек иттереп халыкка тәкъдим итүне уйлап бетергән чакта ноль гына түгелдер, бәлкем акча эшләү процессы шулай ук буладыр, чөнки безнең Татарстанда нихәтле татар яши, ничә миллион. Шуннан гына алсак та, Татарстанда гына түгел әле. Бөтен дөньяга сибелгәнбез. Аның хәтлек булган ничә миллионның яртысын алган чакта да барыбер безнең татар киносын әзрәк кенә үстерүгә чыгарып буладыр. Башта статусын күтәреп, аннан соң уже башка халыкка да кызык булсын өчен уже тәрҗемә белән чыгарды. Демәк, коммерция турында, керем турында сүз киткәч, ислам динендә садака бирү дигән нәрсә бар. Сез ничек карыйсыз бу әйбергә? Үзегез садака бирү белән дусмы дип сорыйммы инде? Ну, дөресен әйткәндә, менә татар халкыбызның шундый бер мәкале бар. Уң кулың белән садаканы биргәндә, сул кулың моның турында белмәсен. Демәк, бу турыда кычкырырга кирәк. Бу турыда кычкырырга кирәк түгел. Бу һәрбер кешенең шәхсән эше, ул булырга тиештер дип уйлыйм. Рафил мәсәлән, эткә булса да, Сөяк булса да биреп бирә. Яхшы, садака бирү турында сүз. Урамда яткан мәченең өйгә кайтып. Әйе. Ничә булды инде? Күгәрченнәрне ашата. Яхшы, сез молодцы. Кино мәүлид безнең. Шулай ук саваплы эшләрнең Ну, берсе. без дөресен әйткәндә, безгә теге дини проектлар килеп беләксә, ул менә безнең Корбан гайтын алып баруларда. Без аны күбесенчә без андай теге проектлар алдыннан ничектер акча турында сөйләшү безне теге татар яхшы түгел. Уңайсыз. Уңайсыз шул кадәр. Шуңа күрә ул акча эшләү нидер. Шулай да түләнәме анда акча? Анда беләсезме, ул Гонорар инде бездә. Бу менә үзләре ничек тели, үзләре ничек җайларына туры килә, ничек шуңа без разый. Аңлашылды. Демәк, садака турында сүз чыккан икән, без даими рубрикабызга тукталып алыйк әле. Сездән сорау рубрикасында бүген садака бирү темасы. Садака турында Аллаһ Тәгалә аерым бер аятта садака кемгә тиешле турында бәйнә-бәйнә аңлатып китте. Тәүбә сүрәсенең 60-нчы аяты. Иннамас садакату лил фуқара. Иң беренче садака һәм закат, монда закат та садака да керә. Кемгә тиешле беренче шаратта. Мәсәлән, бар шундый
мәсьәлә садақаны теләсә кемгә бирергә ярый. Ул мөселман булган кешегә дә, мөселман булмаган кешегә дә. Әмма закатты фақат мөселманнарга гына бирелә. Менә шу мәсьәләне ачыкларга кирәк. Ачыклау үзеннән әйтәм инде. Әмма кемгә тиеш икәнлеге хакында гына монда инде беренче чиратта фақирләргә. Фақирләр була мөселманнар да, мөселман булмаганнар да. Садақаны син бирә аласың теләсә кемгә. Нинди диндә булса да, динсез булса да. Әмма закатны син бирергә тиеш фақат мөселман кешеләргә генә. Фақир, кем соң ул фақир? Определениесі, ғұрф, аңлатма береге әле. Фақир ол кімнің, шул кеше кімнің закат нисабы жетмәгән. Яғни, аның закат ақшасы, бирерлек ақшасы юк. Мына бездә, сездә, башкасы да кемнең закат бирергә ақшасы юк, алар фақир булып санала. Ни кадәр ул яхшы итеп зарплата алса да, ол фақир булып санала барыбер, чөнки аның закат нисабы юк. Аның нисабы якынча бүгенге көндә 220 мең. Даими рәвештә булырга тиеш. Шуннан соң син бай булып саналасың. Әгәр дә бу акча юк икән, сез фақир булып саналасыз. Әгәр дә инде кемнең фитра садақасы бирерлек акчасы юк икән, яки корбан чалырлык акчасы юк икән, ана бүгенге көндә закатны куйдылар 220 мең дип. Фитра садақасын якынча Рамазан айында 100 сумнан 600 сумга карап, кешенең байлыгына карап куелган. Һәм 18 мең акча көмеш буенча санадылар. Тегесе бит алтын буенча, бисе көмеш буенча. Кемдә кем инде кемдә кем менә мөмкинчелеге бар, көмеш буенча җиткән менә 18-19 мең. Ол фақир булып санала. Аннан да азрак булган кеше мискин булып санала. Менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә, мискиннәр ди, кемнең чыннан да ашарына ризык юк. Акчасы. Хәзер нәрсә, ни өчен шундый бәя куйдылар? Чөнки ул 18 мең кая китә инде? Квартплатага китә. Газга, утка китә. Балаларга азрак күчтәнәчләр алырга мөмкинсең. Ул 1-2 көнлек акча инде бүгенге көндә. Бар карасаң. Гаиләле кешегә 18 мең җитмәй. Шуңа күрә ул мискин хәлендә. Андый кешегә дә садака һәм закат бирү мөмкин. Һәм инде амилин кем садака белән вал амилина алейха кем садака белән шөгыльләнә, садака җыю белән. Мәсәлән, фонд закат шөгыльләнә, садака җыю белән. Шу җыючылар да үзенә садака итеп закат итеп тә алалар. Теге үзенә күрә бер зарплата шәкелле. Алар алалар. Вал муаллафату кулубухум. Һәм инде күңелләрен исламга җәлеп итү нияте белән кешегә дә закат, садака бирергә була. Афир риқаб. Риқаб инде ул гарәп телендә шулай дип атыйлар, кайчан кул кешене азат иткәндә. Бирок кулны азат итер өчен закат төлисең. Менә бу кул шуның кадәр тора. Син аны азат итәсең, Аллаһ ризалыгы өчен закат бирәсең аңа, ул үзен азат итә. Һәм вал гаримин бурычлы кешегә. Хәзер минемчә бурычлы булмаган кешеләр юк. Ләкин байларда бик күп. Әгәр дә һәрбер бай кеше әз генә булса да ярдәм итә башласалар, фақирләр бездә бөтенләй булмас иде. Кызганычка каршы кеше акчаны җыя. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва диде. Кешенең ризыгы ул шул ризык диде. Нәрсә ул ашады, эчте, киенде, яшәде, бетте. Менә бу Аллаһ биргән ризык. Калганы ди излишество диләр бит әле. Исраф. Ул аның өчен җавап бирәчәк. Алган шушы тиеннәренә кадәр. Ул аны бу дөнья банкында калдырып китәчәк үлә калса. Пәйгамбәр sallallahu син ахирет банкына күчер аны. Анда бик зуррак
нәтижесі де зуррак, процентлары да миллиардлаганга күбрәк була. Яғни Аллаһ Тәала арттырып бирә әҗр савабын. Күпкә. Шуңа күрә дөньяда ул кеше үзенең ахиратын төзергә тиеш. Ул миллиардлаган акча белән нәрсә эшли кеше аңламый мин аны. Тора инде ул шунда шереп. Еллар буе тора ул. Минем туганнарыма, апаларыма, абыйларыма булачак. Әллә була алар, әллә булмый алар иртәгә кем белгән. Ләкин син садақаң белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям диде. Садақа күп кенә бәлаләрдән саклый дигән. Хауф хәтерләрдән ерагайта дигән. Авыруларга шифа булыр дигән. Хәтта бер хәзрәт янына бер кеше килә дә, хәзрәт миңа бер насихат бирәле ди. Ул хәзрәт зур галим була. Аллаһның әулияларыннан булып санала ул. Ул нәрсәдер сизгән. Миңа тиз бул бер сум садака бир ди. Нишәп ди, тиз бул ди. Ул бирә дә шунда ерак түгелгә бер зур гына таш килеп төшә. Менә бу таш дип синең башыңа төшәсе таш иде ул ди. Садака биргәнгә күрә ул кырыйга төште ди. Шуңа күрә кай вакытта киләсе бәләне садака ерагайта. Менә моны кешеләр белсәләр иде. Бигрәк тә Рамазан айында Аллаһ Тәала бер сум садақаны 700 000 садақаға кадәр арттырырга мөмкин. Рамазан айында хаҗга барган кешеләргә бер сум садака өчен 100 000 садака дип языла. Ягъни кешеләр белсеннәр кайчан аны бирергә дә. Рамазан айында күп итеп закатларын бирәләр бит бездә шуңа күрә. Тагын дәвам итик. Ва фи сабилиллаһи ва ибнис сабил. Аллаһ юлында. Мәсәлән, Аллаһ юлында булган кешеләр, хезмәт итүчеләр. Аллаһ юлында хезмәт итүчеләр бар. Мусафирлар бар. Аларга да закат садақатларыгызны түләгез ди Аллаһ Тәала. Һәм әйтә Аллаһ Тәала нәрсәди? Фаридатан миналлаһ, бу Аллаһ тарафыннан фарыз кылынган гамәл ди. Ягъни ислам, бунял исламу аля 5, ислам ул 5 нәрсәгә нигезләнде. Шахадату ан ла илаха илляллаһ ва анна Мухаммад расулуллаһ ва иқамус салат ва итаиз закат ва саум рамадан ва хаджул байти ман истата'a иlayhi sabila. 5 намаз уку, шахадат әйтү, намаз уку, закат бирү. Аллаһ Тәала намаздан соң гел закат сүзен куллана Коръәндә. Ва aqimус салат ва атуз закат дип. Ни өчен? Чөнки алар бер-берсе белән бәйле. Нәрсәгә бәйле? Закат ул шистарта, намаз күн сайын башкарыла. Намаз күн сайын башкарылганга күрә Аллаһ Тәгалә намазны һәм закатны бергә куйган. Закат ел дәвамында бирелә ала шулай ук. Теләсә нинди вакытта. Закат ул шистарту дигән сүз. Шистарту дигән сүз. Күңелне шистарту, акчаңны шистарту, малыңны шистарту һәм башкалар. Намаз шистарта, бу да шистарта. Буларның икесендә максатыдыр. Аннар әйтәсе килә, төгәлләп, Аллаһу алимун хаким, Аллаһу галим, белүче һәм хикмәт ияседер. Күләмен әйтеп киттек. Садақаны сырап алу дөресме? Садақаны сырап алу бер вакытта гына дөрес. Кайчан син чыннан да шып-чынлап мохтаҗ икәнсең. Менә бу көндә әгәр дә син садақаны сырап алмыйсың икән, үлүең ихтимал ачтан. Ул вакытта сорыйсың инде. Ләкин хакыйкый мохтаҗ сарырга тиеш түгел. Ул әгәр дә сәламәт икән, эш эшләргә тиеш. Нәрсә булса да эшләргә тиеш. Аннан соң Аллаһ Тәала үз бәндәләрен, хәерле бәндәләрен бигрәк тә ризыксыз калдырмый. Аллаһ Тәала бүтән җанварларны ризыкландыра. Дөньяда да, ягъни күкләрдә дә, җирдә дә Аллаһ Тәала бүтәнсен дә ризыкландыра. Шуңа күрә кеше тулысынча Аллаһ Тәаләгә тәвәккәл кылырга тиеш. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Сезнең белән мин Резидә Саляхова, кунакларыбыз Марсель Мәхмүтов һәм Рафил Галимуллин. Егетләр, сезнең иҗатыгыз шул хәтле күп юнәлешкә бүленгән. Сез сценарийында үзегез язасыз, үзегез төшерәсез, үзегез алып барасыз, үзегез төшәсез.
үзегез актерлык осталыгы буенча укытучы да, үзегез менә дигән тормыш иптәшләре, аталар, менә ничек өлгереп бетәсез барысына да? Шул турыда сөйләшергә. Гомумән сез канәгатьме бүгенге көндә Балмай Production şirketinin җимешләреннән дим, иҗат җимешләреннән? Балмай Production şirketinden biz канәгатьтер, чөнки без әле бик яшь команда. Безгә барлыгы бу Балмай сүзенә тулганга, вообще бу 5 ел була, Алла бирсә, 1 мартта 2019 елда 5 ел була безгә. Давам. Синнән өлгерәсезме дип сорадылар. Юк, канәгатьме дигән сүзгә ни җавап бирдем? Өлгерәсезме дигән сорау сезгә иде, рәхим итегез. Балалар атасы, тормыш иптәше, ул мөрәҗәтендә. Тормыш иптәше син дә бит, балалар атасы сезгә инде күрергә. Ул аңа тулырак җавап бирә ала. Аллага шөкер өлгерергә тырышабыз. Әлбәттә инде күп кенә бергә өлгереп бетеп булмый, әмма дә ләкин өлгерергә тырышабыз. Ни өчен? Чөнки без командада икәү. Җитәкчеләр, командагыз зур бит. Командабыз зур, җитәкчеләребез икәү. Аллага шөкер безнең распределениеларыбыз бар. Ягъни кем ниндидер эш белән Рафил шөгыльләнсә, кайсыдыр эш белән мин шөгыльләнәм. Безнең арада бер качан да андый низаклар булмый шулай бит. Без теге, мәсәлән, барыбер безнең алып бару эшендә шулай ук теге эшне икегә бүләбез. Сез бит аерым-аерым да алып барасыз, бергә дә алып барасыз. Юк, хәзер без бергә генә. Хәзер без бергә генә алып барабыз. Ни өчен? Чөнки менә бу төшерү өлкәсендә шулай ук өлгерер өчен без үзебезнең теге аерым-аерым эшләү процессын берләштердек, уңайлы булсын өчен. Чөнки ниндидер мәҗлес алдыннан барыбер иртәгә буласы турындагы съемка турында сөйләшеп алу ул бик мөһим. Аның теге шушы сценарист буларак, режиссер буларак. Ә менә күп кенә теге ничек дип әйтим, әйберләргә сценарий дидегез, актерлык осталыгы дидегез. Безгә бу кызык. Моның белән шөгыльләнү. Бу безнең профессия. Бу иҗат. Иҗат кешесе бер кайчан да тынычланмый. Һәм тынычланырга тиеш тә түгел. Тиеш тә түгел. Һәм үзеннән канәгать булырга тиеш түгел. Сез ризамы бу әйбер белән? Әлбәттә канәгатьләнү хисе булырга тиешме? Иҗат кешесендә. Я канәгатьләнү, үз эшең белән канәгатьләнү бер кайчан да булырга тиеш түгел. Чөнки канәгатьләндең, Чөнки бу мотивация, эзләнүдән туктый башлыйсың, тынычланасың. Белгәнебезчә, Резида ханым, артист кеше аш һәм һәр вакыт гашыйк булырга тиеш. Гашыйк бу тормыш иптәшенә генә кагыламы? Әлбәттә. Һәм иҗатка. Һәм иҗатка гашыйк булырга. Әлбәттә иҗатка. Егетләр, сез шундый күңелле кешеләр, менә сез Рәхмәт сезгә. Беренче рубрикага кадәр шуны хәтле җитди булып утырдыгыз. Бу бик авыр булгандыр сезгә җитди булырга, шулай бит. Бик авыр. Бик тырышлык, бик зур тырышлык таләп иттеме бу? Дөресен әйткәндә, мин үземне тыеп утырам әле һаман. Билдә. Сез дә ошамаган нәрсә сез. Дөресен әйткәндә, без һәр вакыт позитив. Дөрес, шулай яшәргә кирәк. Димәк, елмаеп йөрү савап дигән девиз белән яшисез инде сез. Дөрестер, чөнки без күп кенә эшләргә алынганда да Елмайып кына түгел, кешене елмайдырырга тырышабыз. Менә иң авыры шул бит. Кешене елатырга, театрда да кешене елатырга авыр түгел. Кешене күлдерергә авыр диләр. Без позитив. Кеше бит, ой, тамадалык нәрсә инде ул кеше күлдереп йөрисез дип уйлый, ләкин бу бит, ой, нинди авыр хезмәт. Әлбәттә. Күпме кешенең кайфын күтәрергә кирәк, күңелен күрергә кирәк. Төрле кешенең. Һәрбер төрле кешенең, һәрбер кешегә аерым бер подход. Бу бит авыр. Сез һаман да бер-берегездән өйрәнәсезме, әллә сезнең берегез укытучы, берегез укучымы? Сезнең арада. Марсель вообще минем укытучы. Марсель укытучы. Вообще, элек театрда эшләгәндә, мин театрга килеп кергәндә Марселинда анда уже беренче ел Мине картайтырга уйлыйсың мөхә? Ул 5-6 ел алданрак килеп эләккән кеше театрга. Шуңа күрә ул мине күп кенә Беләсеңме, Резида, әйтәм мин бу сорауга үзем җавап бирәм. Әйдәгез. Мин Рафил белән килешәм. Бик тулы җавап булды. Дөресен әйткәндә, без бер-беребезне тоеп иҗат итәбез. Безнең бик яхшы бер-беребезне тоябыз. Чөнки безнең бер мәктәп, ул Казан театр училищесы. Икенчедән без Безнең хәтта өчебезнең дә бер мәктәп. Әлбәттә. Һәм өченчедән без бер театрда эшләдек. Гомумән бу спискта уже. Мин без спискта калдым. Театрда эшләү бик зур, особенно татар яшьләр театрында эшләү, бу бик зур мәктәп. Шуңа күрә без балаларны да
ертеңгі утренниклар арқылы, куян рөлі арқылы бик тиз аңлайбыз өзіміздің бала шәкіртләребезне. Ең житті спектакльләрне дә. Дөрес. Так. Сез дә укытасыз не барса, Рафил? Сен әйтәсең, менә Юк, без балаларыбызны кино зрительләр турында сөйләмәм. Мин теге шәкертләр нәрсәләрне. Абла мин дә укытам. Кая укытасың? Мансур Музафаров исемендәге музыкаль училищеда. Училище. Школада. Мәктәп, музыка мәктәбендә. Син анда актерлык осталыгын укытасың шулай. Нәрсәләр бирәсең, спектакль куясың, нишлисең инде? Без куябыз безнең янда елна 2 постановка, 2 алаларның быел ярты ел гына укытылды. Аларның Син аларга театральный училище базасында шушы базада укытыла. Алар сине күргәнме соң, син баргалыйсың дәресләреңә? Мин атнасына аларны бәхетле итәм, мин бер тапкырында булам. Бәхетле. 3 сәгать ярым мин алар белән шөгыльләнәм. Хатыннарыгызны Әйбәт әңгәмә сезнең. Юк, сез дә кушылыгыз, Марсель. Хатыннарыгызны күргәнсез, сезнең бит эшегез бик күп, сез өйгә кайткалыйсызмы? Алар ниләрне әзрәк? Дөресен әйтим, Кайтып та без кергәнегез юк. мәсәлән Рафил белән бер-беребезне хатыннарга караганда ешрак күрәбез. Менә шулайдыр шул. Күп очракта Күп очракта. эш вакытында безнең дөресен әйткәндә хатыннар, безнең хатыннар да бер театрда эшләгәч, алар да безгә караганда бер-берсен күбрәк күрәләр. Һәм алар безне аңлый. Алар аны безнең идә нигә син соң кайттың, нигә бу шулай андый теге гауга купмый ул темага, чөнки төшерү Бу бер-берне камерага карап сөйләләр каршы. Алар безне күрәчәк бит. Төшерү өлкәсендә нинди авыр, кыен һәм вакытны сарыф итә торган икәнен безнең хатыннар бик яхшы белә, чөнки алар үзләре дә камера каршында еш төшәләр. Алар безне аңлый дип өстәлде. Алар безне бик кадәр аңлый, без аларны шул кадәр яратабыз. Молодцы. Демәк, хатыннарыгызның иҗат кешесе булуы бик әйбәт инде. Сезнең бер нәрсә өстисе килә бугай хатыныгыз турында, Марсель? Мин хатынымны бик каты яратам. Рәхмәт сиңа җаным. Рәхмәт, молодцы. Ләйсән Мәхмүтова. Ләйсән Мәхмүтова һәм Гөлназ Галимуллина, шулай? Гөлназ Галимуллина. Демәк, кайтканда хатыннарыгыз инде әзер ризыклар белән сезне һәр вакыт көтеп торалар. Шат елмаю белән Сез ниһаять. ризыклар белән дип алар актрисалар без яңадан әйтегән. Демәк, алар ризык пешерә белмиләр дигән сүз. Алар соң кайта, без бергә пешерәбез. Сез бергә пешерәсез. Яхшы. Демәк, сезнең Спектакльдә соң кайта, без дә шулай. Унда кайтабыз. Төрлечә. Дөрес тукланасызмы? Әллә инде нәрсә туры килә? Юк, дөрес. Дөрес туклануны Марсель 2015 елда башлап җибәргән иде. Мәҗбүр булды башларга. Шуннан соң бу Нәрсә мәҗбүр итте, гафу итегез? Нәрсә мәҗбүр итте син? Зур дустым 2013. Дөресен әйткәндә мин 100 килога җиткән идем. Менә карагыз. Безнең Үлчәүгә баскач 100 килограмм икәнлегемне күргәч, мин булай дидем. Булды. Җитте. Һәм шуның белән минем бик тә мавыктыргыч процесслар башланды. Ябыгу процесс. Ябыгу процессы. Мин 64 килограммга хәтле җитеп больницага лектем. Бик мавыктым да, аннары инде менә хәзер үземнең веска кире кайттым, мин хәзер 73 килограмм. Ябыгуымның төп максаты минем хәләл җифтем тормыш иптәшем Ләйсән Мәхмүтов иде. Ни өчен? камерага. Берсендә мин, значит, торам ваннада. Килеп керде Ләйсән. Вот, баша итеп күзгә үземне карап торам. Шуннан Ләйсән байтыр бүтеп бара иде, байтыр карап торды миңа. Мин мондый кешегә кияүгә чыкмадым диде дә китте. Шушы фраза мине 30 килограммга ябыктырды. Менә бит стимул. Әгәр дә дөрес тукламаган булса, Марсель дөресен әйткәндә. Хәзер без хозур тылында скамейкада кирәк булачак иде. На самом деле, Или булай туклана башлагач, Рафилдә һәм күп кенә дусларым да дөрес туклана башладылар. дөрес. Рәхмәт, егетләр, бу бик дөрес юл. Кадерле тамашачылар, без дәвам итәбез. Марсель һәм Рафил, менә сезнең тормыш иптәшләрегез дә икесе дә иҗат кешеләре дидегез. Сезнең эшегездә алар ниндидер идея биргәннәре бармы? Идеялар бирәләрме алар? Әллә инде сез хатыннарны тыңламыйсызмы? Бөтен идея үзегезнең башыгызда. Мәсәлән, минем Бәлки аларны үз компаниягызга алу теләге туганы бардыр? Юк. Юкмы? Юк. Нигә? Чөнки театрда бергә эшләдек инде. Җитеп Беренчедән, икенчедән миңа калса, хатын-кыз ир-аттан аерым эшләргә тиеш һәм аерым мәшәкатьләнергә тиеш.
Идеяларга килгәндә алар әлбәттә идеяларны бирә, без иң беренче үзебезнең эшләгән эшләребезне аларга күрсәтәбез. Алар шиктеп әйтим, безнең иң беренче критикларыбыз. Алар Тәнкыйтьлеләрме? Әллә риза булалар? тәнкыйтьлеләр. Нинди акыллы икән минем ирем дип кенә Юк, утыралар. юк. Юкмы? Бик каты тәнкыйтьлеләр. Бик каты тәнкыйтьлеләр, хәтта әйтер идем әлбәттә. Теге татарча дип битереп аталар инде. Әйе. Сез құлақ саласызмы соң аларның салабыз. тәнкыйтьләренә? Құлак салабыз әлбәттә. Құлақ қына саласыз да инде алға таба китәсез. Әлбәттә. Әлбәттә. Алар кушканча үзгәртәсезме? Юк. Үзгәртергә соң була. Соң була. Соң була. Үзгәртеп дип әйтәбез дә алга таба дәвам итәбез. Сыра. Бу эфирне аларда карыйлар, яме? Әлбәттә, шуңа күрә яңа сыра да без үзгәрттек дип әйтик тә китәбез. Юк, ярар, бу дөрестлек булсын әле. Дөрестлек булсын. Әйе. Мин әйтергә тиеш моны, дөрестлек булсын. Әйе. Истәп куй. Сез икегез дә үз эшегезнең профессионаллары. Моны яшерен батырын түгел, сез икегез дә маладис, икегез дә шәп алып барасыз, икегез дә менә укытасыз булып чыкты бит әле. Шулай да бер-берегезне тәнкыйтьләгән мизгелләр буламы? Хатыннар белән аңлашылды, бер-берегез Рафил алай әйтергә кирәкми иде, артык булды монысы, я анда Марсель, монысы кирәкми иде дигән. Я менә монда булай диясен калган дигән. Һәм ничек кабул итәсез бер-берегездән тәнкыйтьне? Менә бу Марсель, син улрак буларак, энем, димисең? Юк, юк, Мин юк. теге Марсель сөйләгән чыгын әйтеп куям. Без текстовой сөйләшкәндә нәрсәдер сөйләм буенча бер-беребезне контролировать итмибез, чөнки безнең шул теге үзебезнең самоконтроль әйбәт. Ниндер теге лишний сүз әйтү яки анда теге кирәкмәгәнне әйтеп ташлау или катып бәрелү безнең бер-бездән дә андый информация вообще сүз чыкмый. Шуңа күрә бу өлкәдә без мәсәлән постановкада берәр нинди бер-беребезне анда теге төзәтеп җибәрә алабыз. Менә шундый режиссура өлкәсендә. Давай мин әйтеп карыйм. Әйдә. Мәсәлән, һәрбер дуслыкта шушындый бер мизгелләр була. Кайчан син ихлас бер-берең белән сөйләшеп аласың да, дуслыкның чын кадерен белеп, сиңа бу кеше никадәр якын икәнлеген белеп, аралашып, серләшеп утырасың, әйме? Төрле моментларда шушы моментлар искә килеп төшә. Һәм төрле низаклар, берәр нинди тәнкыйть сүзләре алар юкка чыга. Ничек дип әйтим, күрсәтергә килми, но безнең беркайчан да бер-беребезне тәнкыйтьләгәнебез юк. Тик шулай да бер казанга ике тәкә башы сыймый диләр бит. Шулай диләр. Но менә белмим Сыйдырасызмы? ничектер без сыйдырабыз. Без берәр нинди эш процессында бер-беребезне алга чыгара беләбез. Мәсәлән, кемдер бер процессны, бер эш нәтиҗәсен яхшырак тоя икән, ул алгарак чыга, икенчебез артка китә. Бу теге яхшылык чабышкылары кебек. Һәр хәлдә финишка икебез бергә килергә тырышабыз. Яхшы бу әйбәт сыйфат. Бер-береңә юл куя белүдә безнең динебездә Әйе. бик тиешле әйбер шулай бит. Ну, теге әйтләр бит, араны акча боза диләр. Без дөрес профессия сайладык. Безне Акчасыз профессия дисеңме? Ал безне боза алмый, чөнки без сәнгатьтә. Сәнгать иҗат кешеләре алар һәр вакыт аш демәкче Әй, буласыз. аш булырга тиеш. Тиеш. Сез ашмасаң инде шулай итеп, әллә тиеш кенәме? Без иҗат юлында аштыр. Безгә нәрсәдер ниндер яңа иҗат юлында ниндер креативный проектлар чыгарып, аны кешегә күрсәтеп, кешенең фикерен үзгәртү һәм безнең теге татар милләтеннән дә анда төрле кызыклы проектлар эшләп була икән дигән уй тудыру безнең өчен мөһимдер. Менә юкка гына безнең беренче президентыбыз Мөтимер Шәрипович Шәмиев без булдырабыз дип әйтмәгән. Булдырырга иде берәр ничек. Тагын нинди дә булса кызыклы проектлар көтергәме Балмайдан? Әлбәттә. Нинди? Сер. Сез бик серле егетләр булып чыктыңыз бит әле. Димәк, иҗат идеяларыгыз белән бүлешәсегез килмәде. Әлбәттә, чөнки безнең кебек кешеләр иҗат җимешләренә сусаган кешеләр бик күп. Урларлар дип куркасыз инде. Урлар дип куркмыйбыз, просто кулланырлар дип куркабыз. Һәм дөрес кулланмаслар дип куркабыз. Әлбәттә. Молодцы, яры, егетләр, сезгә бик зур рәхмәт. Менә шушы серле нотада сезнең белән саубуллашабыз. Яхшы. Килгәнегез өчен рәхмәт. Сезгә Киномәүлид проектында да, башка яңа проектларыгызда да. Март айында, 19 елның март айында юбилей булачак дидегез Балмайның. Аны да гөрләтеп уздырырга насыйп итсен Ходай. Тагын иҗатта очрашырга язсын. Сезгә рәхмәт әйтеп саубуллашабыз. Рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ ва баракатуһ. Алейкум ассалам, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Бүген студияда 2 кунак булды: Марсель Мәхмүтов һәм Рафил Галимуллин, Балмай продакшн җитәкчеләре. Аларга рәхмәтләр әйтеп, сезнең белән дә, алар белән дә саубуллашабыз.